Командалар 2 төркемгә бүленеп уйнадылар. Финалга чыккан 4 команда крест комбинациясе белән уйнап иң көчлеләр ачыкланды. Беренче урынга Яршалы шәһәр командасы лаек булды. Икенче урында Мөслимнең Илтранс спортчылары, Сорманнар 3нче урынны яуладылар. Җиңүчеләргә мактау кагазлары, кубок һәм медальләр тапшырылды. Bugün bizde için мәгънәсендә спорт бәйрәме, уң якта безнең балаларыбыз, кызлар һәм егетләр көрәш белән шөгыльләнә, ярышалар, бер-берсенең көчсен ашалар. Сорманнан, Шавылдан менә бик матур көчле командалар килде. Һәм инде бездә үзебез администрациядән менә матур формалар киеп, шунда катнашырга уйладык. Бүтән спорт сөючеләрне менә мондый ярышларда, мондый чараларда катнашырга чакырам. Без инде мөселманнар сау сәламәт булырга тиеш. Шушы көнне спорт мәктәбе тарафыннан Билбау көрәше буенча ярышлар оештырылды. Ярышка килгән 9 мәктәптән 80ннән артык бала үзләрен сынадылар. Ярышлар 2 яшь төркемендә уздырылды. Билбау көрәшендә егетләр генә түгел, кызлар да бик күп катнаштылар. Үзебездән инде 8 бала килдек, аның 3-се кызлар. Быел безнең мәктәптә спорт борьба түгәрәге, көрәш түгәрәге оештырылды. Һәм шушы көрәштә менә әзерләнеп алдык инде. Һәм җиңү теләкләре белән киләбез. Өметләр җиңүдә инде. Мен көрәштә 10 яшьтә шөгыльләнәм. Мен хәзерге секция Альберт Шаймөхәммәдовка йөрим. Бүген монда ярышлар булды, без үткәрәбез. Мен җиңәргә тырышам, үземнең соперникларны беләм, кемнәр икәнен дә. Саргып та әйтсәң була инде. Мен көрәш секциясына теләп килдем. Яңа бу көрәштәр рәхәт. Мен шулай үземә беренче урын алырга. Команда беренчелегендә Михайловка мәктәбе беренче, икенче урында гимназия, 3нче урынны Мөслим урта мәктәбе командасы яулады. Шәхси урыннар һәр яшь категориясендә үлчәү авырлыгына карап һәм егетләр-кызлар арасында аерым белгеләнде. Призлы урыннарга лаек булганнарга спорт мәктәбенең мактау кагазлары һәм медальләр тапшырылды. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.